Коронавирус эпидемиясе авыр хәлдә калганнарга ярдәм кулы сузарга әзер торучы кешеләрне мохтаҗларга адреслы ярдәм күрсәтү максатында берләштерде. Эшмәкәр Риф Әхмәтҗанов социаль яклау бүлегенә апрель аена туган өлкән яшьтәгеләргә чәчәк бәйләмнәре бүләк итү башлангычы белән чыкты. Шул рәвешле эшмәкәр шәһәр районының 11 өлкән кешесенә бүләк ясый. Алар арасында Аксар авылында яшәүче Миңлесәвия Шәрифуллина да бар. Аңа чәчәк бәйләме 20 апрельдә тапшырылды. Башта 12 сыер саудык. Ансын кыз чагында кияүгә барганчы саудым, 12 сыер саудым. Аннары 25 иттеләр. Аннары мен чыгып кеткәнче 35-кә әйләнде, 35 сыер саудык. Бу көнне шундый чәчәк бәйләмнәрен Гулькин, Елань, Сармашбаш, Шакмай авылында яшәүчеләр дә алды. Алдагы көннәрдә тагын 3 өлкән шундый котлау алачак. Чәчәк бәйләмнәрен өйгә йөреп социаль хезмәт күрсәтү бүлеге белгече барлык саклану чараларын кулланып тапшыра. Чәчәк букетлары өлкән кешеләрне генә түгел, әтләсә кайсы кешенең кайфын күтәрә, уңай реакция тудыра һәм хәтта сәламәтлек тормышын яхшырта. Эшмәкәр шәһәр районының 11 өлкән кешесенә чәчәк бүләкләре ясады. Игелекле гамәл өчен без эшмәкәргә зур рәхмәтле. Миңлесәвия Шәрифуллина бу көнне 77 яшьлеген билгеләп узды. Ул күп еллар туган авылында сыер савучы булып эшләгән, 4 бала үстергән. Хәзер ялгызы гомер итә. Мондый игътибар котлауларга өлкәннәр бик рәхмәтле. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.